Фәнис абый, менә әңгәмәгә кагылышлы сорау түгел, гомумән бәлки инде читкә тайпылышта булыр, борын заманда, кәҗә команда булган чакларда дип әйтәсе килә. Манзара тапшыруына кунакка килгәне бер 10 еллап шамасы булыр, анда Тартюф премьерасы чыга иде. Сез менә эфирны зәр дәрәҗәгә җитеп тыйла алмыйча, Тартюф дия рәхәтләнеп көлгән идегез. Моның сәбәбе нәрсәдә? Һаман да әйтмисез шуны. Ул бит рәсеме, туры эфирның аның үзенең шундый ниндидер бер теге магнитик кырлары бар. Анда үзеңнән ниндидер рамкада тотарга кирәк, ул бит турыдан-туры чыгасың. Безгә мәрхүм Закир Шамизов Нуршәйтә тапшыру гаҗәеп кызык булсын. Тартюф спектакле бик теге чит ил пьесасы булганга күргәнгә күрә классикага бик җөрмиләр, шуннан халыкны кызык иттерерлек булсын дигәндә безне җибәрде. Без Миләүшә белән килдек. Ничек кызык эшләргә белмибез. Әйдә, ул әйтә, анда диванны менә син дөрес әйттең, мендәрләр бар, шулай мәйтәм итәбез, атып утырабыз. Biz Миләүшә белән шулай сугыша башладык та, эфир бара бит әле, без аңлап бетермибез. Камераларны безгә күчерделәр. Без менә шулай катып калдык. Һәм минем беренче уем менә бу атып утырганнар эфирга керде микән, юк микән? Менә шуннан китте аның башлангычы. Һәм шуннан тыелып булмады. Ул вакытта Саркози Франциянең президенты иде. Мин режиссеры Саркози дип. Шулда җитә калды инде, анда барма күрсәтсәң дә чыкынырга гына торасың. Шамизин Нуришның шоферы сөйләде инде, ул пижамнардан бәгыркәем торган, кофелар ясаган, шулай итеп мине карарга дип утырган экран алдына. Бер заман безнең теге йөзләр шаттак, авызлар кыйшайган, сүз әйтә алмыйбыз, көлә башлагач ди куллары дерелти башлады Шамизин Нуришның ди. Шуннан стаканнарын куеп инде театрга барып, бик әйбәтләп кенә башка җиһанша Манзарага бармасаң, иртәнге тапшыруга аякта басасы юк дип кычкырган. Ярар, рәхмәт Фәнис абый, киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт.